Ушы көндәрдә Мурак авылының балалар һәм үсмерләр спорт мәктәбе майданында уксылар һынау тоттылар. Сәптәргә оста атучылар Башкортостандың төрле район калаларыннан килгән инеләр. Әйтеп үтер кәрәк, Йенсура, Авыргазы, Көйүргәҙе районы уксылары менән безнең районды күптәнге дуслык әйептәре бәйләй. Бұл ук ату нен кызыкынып киттек нәмәнән балалардан. Балалар күреп атып каранлар да балалар кызык булып китте. Шуга без балалар өчен йөрибез монда. Балаларды йөртәбез. Әле моны Күмертауда түнәрәк асып ибәргәнгә бит бер ай. Интернет балалары килә безгә әле. Балаларга, бөтә балаларга бик кызыклы. Шуга без яйлап-яйлап үстерә киләбез инде түнәрәгебездә. Алла бирһә, ышанабыз инде. Һәрбер районда шундый түнәрәкләр булыр, мәктәпләрдә дип ышанабыз инде. Шуннан да әйткә килә, бик зур рәхмәт бүгенге ошо ярышты үткәргән өчен Лина Радиковичка. Зур рәхмәт. Шуннан администрация, Күгәрсен район администрациясына зур рәхмәтлебез инде. Ошо бүгін шундый сараны үткәргәнегез өчен. Мен Көйүргәҙе районынан, Кенябыз ауылынан Рахмангул Фәнис булам. Безнең авылда мына тоже былтырдан бери башланык. Әле бездә ухатның шарттар юк. Барабыз кирәк булган Күмертауга, Марсель Сахарга барып тренировкага барып киләбез. Безнең районда тоже шул уктана тузы үстереп бергәндә бик яхшы булыр иде. Бик яхшы юл, потому что безнең Аллах Баймак, Бирьян, алар уже 8 ел шөгыльләнәләр булны. Төрмен бу спорт майында. Безнең районда яңа башланган бит. Шуңа балаларды өйрәтеп, Алла берсә, яшьләргә йөреп. Рәхмәт мәйштурсага, Алла берсә без үзебез дә оештырырга дип уйлап бирәбез. Тахрабыз егетләрне без Ленар белән связьда, кайда ярыш була, бергә барырга тырышабыз. Бұл уксылар осрашуында урта яшьтәге ир, катындар менән бер рәттә мәктәп укучылары катнашты. Иң бәләкәй төзатарлар дип Юсуф һәм Исмаил Нигъмәтуллиндар табылды. Улар аталарынан күреп ук юнган тиһәк хата булмас. Гомумән, буның иш ярыштарга уксылар гаиләләре менән еш килә. Атай, әсәй, балалар һәр береһе ян һәм уктар менән дус. Бұл менің үшінші улым, тағы бәләкәй бар. 2 ел шөгыльләнә атуына. Шул үйгә йәйгәһен, язгыһын, көзгәһен атаган. Кышкыһын мөмкинчелек юк. Шөгыльләнә. Үзе тырыша инде. Шул көнне йәйгәһен кайырда ююга ата. Шул исеме Сулайман, 6 яшьтә. Гомумән балаларга теге не уйдаллык бердем инде алдан. Бәләкәйдән өйрәтеп, техника безопасности алар уже аны белеп тора. Без даже уже ситтән, допустим, кеше күренһә, алар атудан туктай инде. Өйрәтелгән алар. Менә өйрәнгәннәр, шуга теге мин күңелем тынысын шул. Бер нисә антылыштан торган ярыш мәлендә уксылар яшь араугы буенча сәптәргә уктар атты. Сара дагында һәр еңүсегә, турнирда катнашучыларга, шулай ук иң оста яшь һәм мәргән уксыларга истәлекле бүләктәр, мактау кагызлары тапшырылды.